Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Гонг ТВ спорт һәм музыка каналында Сезне сәламлейк. Жүзде башыға лейтер яңа баштан. Шайды өтес келді. Ата исәнлешеп. Сезне сәламлейгіне деп айтам мен. Сен етез гонга, сезне сәламлей деп айтырмын. 10 минут еще! Кадерле дуслар, Гонг ТВ спорт һәм музыка каналында сезне йылдызлы алачык тапшыруы сәламлей. Һәм без аның алып баручылары Артем Пескунов Һәм Резида Салахова. Исәнмесез. Кадерле дуслар, бүген безнең уникаль тапшыру һәм без шуңа күрә менә шундый тәти күлмәкләребезне киеп килдек бүген. Бүген үзе килә. Кем үзе? Үзе. Кемсең үзе? Үзе хуҗа. Bütün iş üstünde duruşu, başlavuşı. Başlık что ли? Şey. Gidin şey miyim что ли? Yok indi. Шеймарданов. Айдар Шеймарданов, кадерле дуслар, бүген менә шушы bütün тапшыруларның, bütün йылдызлы алачык тапшыруның Гонг ТВ каналының Манзара музыкаль премиясенең һәм Pixel фильм компаниясының хуҗасы Айдар Шеймарданов кунакта үзе. Исәнмесез, Айдар. Сәлам бирдек алларыгыз. Безнеке әйбәт, сезнеке ничек? Шулай тұрып исәнләшеп әле исәнмесез. Инде хуҗа дигәчтә, валлай. Сезнең хәлләр ничек? Безнеке әйбәт кенә менә эшләп ятабыз. Бик шатбыз. Нәкъ менә сез безнең каналыбызда эшләүебезгә дә юктан гына сайлап та алмадык, чөнки Европа кыяфәтле һәм телгә, сүзгә бай кешеләрне без инде күптән эзләдек. Бүгенге көндә әйтик, шушы Рөстәм Нургалиевич әйткән сүзләрендә күздә тотып, без инде алга барырга тырышабыз. Алда арты хәерле булсын. Иң мөһиме эшләргә тырышабыз һәм киләчәктә дә бергә эшләсәк, бик шат булырбыз. Рәхмәт бик зур. В Татарстане запускается проект перезагрузки татарской эстрады «Ветер перемен», Узгариш Жиляри. Вот, зная вашу поддержку национальной культуры, хотелось бы узнать, какие ожидания у вас от этого проекта? Ну, я не знаю, вот, я не крупный специалист в области эстрады, музыки, но то, что сегодня наша эстрада татарская, я с этим уровнем согласиться не могу. Я вот в Казахстане бываю, там других этих, значит, там Турции. Ну, вам, вот, вы согласны, что надо что-то делать? Конечно. Фонограмма там, одеты они непонятно, поют они не знаю что, значит, двигаются они, ну, никто ими толком не занимается, вот, как факультативные задания. Это же наш уровень. Да, у нас мощный оперный театр, консерватория, то есть в этой части мы симфонический оркестр сейчас Шостаковича записывает. Мы мирового уровня. Но эстрада у нас это. Вы кого-нибудь видели там с нас эстрады? И то, значит, ну, русскими песнями проходит. У нас много талантов. Значит, мы не так двигаемся. Это моя идея, попытаться что-то изменить. Я попросил вот, Рауфаля, наш оперный театр, возглавить это дело, найти специалиста. Но это попытка что-то изменить. Я ничего плохого не хочу сказать. И эти наши артисты не виноваты. Это наша вина. Мы должны поставить уровень не ниже российского. И что для этого нужно? Значит, должны создать условия. Вот это такая попытка. Я думаю, что в любом случае мы в этом направлении должны двигаться. Ayдар, менә без инде Айдарга дип дәшәбез бу. Айдар, менә бу идеялар каян килеп беләкте? Гомумән син элек тә инде яшь вакытта да шулай камераларга төшереп йөридеңме? Кайда укыдың дип әйтикме инде? Бу хыяллар каян барлыкка килде? Гомумән тамашачы, Яңа гасыр каналын караучы тамашачы сезне батырлар тапшыру алып баручысы буларак белә. Инде үзегезнең дә төшергәнлекне, канал ачып җибәргәнлекне, менә шушындый тапшырулар авторы булганлыгын әле күп кеше белми дә. Каян килде менә шушы идея, шушы сәләт?
Әлбәттә, мин кичкенә чактан минем Алабугада торучы абыем федераль судья иде. Иң беренче мин судья булырга хыялланган идем, юрист булырга. Аннан соң аз гына фикерләр үзгәреп, журналист булырга дигән уй белән яши башладым. 5-6 яшьләрдән уже русча әйтеп әйтсәк, планда бар инде. Һәм шул юнәлештә эшләдем инде, әлбәттә, башта шигырьләр язып, аннан соң Илдар Юзиев дигән безнең танылган шагыйребез, миңа шигырьләрең яхшы гына килеп чыга дигәч, анда рухланып киттем. Шәүкәт Галиевлардан мактау кагазлары килгәч, әлбәттә инде сөенеп, шушы юнәлештә эшли башладым һәм булачак үземнең шөгылемне дә нәкъ журналистика, видео өлкәсендә һәм телевидение өлкәсе белән бәйләргә булдым. Шуннан башланып китте дип әйтергә кирәк. Бу шигырьләрең шулай журналларда басылып килде инде. Иә. Әллә инде китап булып, җыентык булып та чыктылармы? Җыентыкларда чыктылар, теге мин үзем шагыйрь дип әйтмим, үземне әлбәттә инде шигырь, рифма, ритм дигән нәрсәләрне чамалыйм. Әлбәттә, Сабантуйда басылып килде, Ялкын журналларында, шу безнең балачактагы журналлар битендә. Менә шул үсә-үсә инде әкрен генә шигырьләр язу, гомумән, аннан соң инде аналитик жанрларга кирип китү, гомумән шулай үрелеп барды инде. Ләкин без бит сине көрәшче буларак та беләбез. Астагын кайбын килеп керде. Спорт та бар әле бунда. Спорт, әлбәттә, анда менә журналистика өлкәсенә минем әни этәргеч биргән булса, спорт өлкәсенә әти этәргеч бирде. Әти безнең көрәшче, боксчы, вело гонкаларда дип әйтик инде, вело ярышларда катнашкан кеше. Көрәштә дә Әгрҗи якларында, Ижау, Алабуга, Менделеевск якларында бик танылган көрәшче. Шуннан кирип киттем. 2нче класста инде мин хәтерләгән вакыттан 2нче класста шөгыльләнә башладым һәм инде шунда ук нәтиҗәләр дә китте, Аллаһка шөкер. Гомумән тик тора торган кеше түгел инде син. Юк, тик торырга яратмыйм. Беренчедән, икенчедән гел үсештә буласы килә. Аны бит инде теге бер амеба булып та яшәргә була. Кеше булып яшәп, бер файда китереп тә эшләргә була. Шуңа күрә мин инде 2нче елны сайладым. Бу инде файда китергә тырышу. Менә тик тормау дигәннән шулай үсә, шундый Гонг ТВ каналы ачып җибәрергә уйладың инде син. Менә ул нилектән, нәрсә әйтергә теләдең син бу каналны ачып? Инде былай да каналлар инде хайран, хәзер татар каналлары юк дип әйтеп булмый. Югында күп дип тә әйтеп булмый. Без бит миллионлаган татар, һәм без Татарстанда гына яшәмибез. Без бөтен дөнья, хәтта Россия төбәкләрендә генә түгел, бөтен чит илләрдә дә татарлар бар һәм бу каналлар күбрәк булсын. Алар кирәк һәм бу барыбер бит конкуренция дигән әйбер бар. Бар. Алар бит бер-берсен теге, ачылдыңмы диме, Фәрин дип тормыйлар. Халыкны нәрсә белән җәлеп итәргә кирәк. Шуннан да, Артем, сезне куәтләп китәбез дә, шулай ук конкуренция бик көчле, әлбәттә. Теге җиңел генә кирип киттең дә, сине кыла җәеп, син бик файдалы эш эшлисең икән, син чыннан да безгә кирәкле кеше икән дип, торучыларга караганда күбрәк синең башыңа сугып торырга торучылар шактый. Кайда барганыбызны яхшы беләбез, безнең үзебезнең планнарыбыз, перспективаларыбыз бар, күз алдыбыз кая барганыбызны һәм кемнәр белән эшләячәкбезне күз алдына китерәбез. Миңа инде әлбәттә тәҗрибә булды бу иң беренче чиратта Яңа гасыр каналында эшләү. Мин анда 2002 елдан бирле эшли башладым һәм бу көнгә хәтле эшләгән идем. Әлбәттә инде тыйын вакытларыннан үстем дип санадым үземне һәм инде үземнең фикерләрне менә сезнең кебек талантлы артистлар аркылы җиткерү, профессионаллар аркылы җиткерү бу соңгы урында тормады. Шуңа күрә сезне сайлап алуыбыз да нәкъ менә алга этәргеч булыр дип уйлыйбыз. Чөнки менә безнең бүгенге көндә эшләүчеләр арасында да алар профессионаллар. Журналист икән, ул журналистика өлкәсендә эшли, видеограф, видеооператор икән, ул шунда эшли, режиссер икән, режиссер. Артистларыбыз шуңа белем алганнар, шуның буенча эшлиләр. Без теге төрле кайдан төрле мин булдырамнарны җыймыйбыз. Нәкъ менә шушы юнәлештә профессионализм дигән әйберне арттыру өстендә эшләргә тырышабыз. Нәкъ менә шушы күп кенә профессионаллар булмау аркасында да безнең инде дәүләтебездә кайбер кимчелекләр килеп чыга. Кадровый система булмау аркасында. Әлбәттә, әшнәлек, дуслык, ишлек түгел, объектив, чын профессионаллар чын профессионалларны үстерү һәм алар белән эшләү.
Һәм безнең канал дип әйтәм инде, без бу Әлбәттә, каналда әлбәттә. эшләгәч, Гонг ТВ безнең канал булып санала, безнең каналыбызда күбрәк яшьләр хезмәт куя, шулай бит. Һәм тапшыруларыбызда да без күбрәк яшьләрне күрсәтергә, яшьләрнең иҗатын тәкъдим итәргә тырышабыз. Бу сезнең бер уңай ягыгыз, яшь, чөнки бүгенге көндә менә үзегез әйтеп киттегез, дуслык, туганлык, талантлы яшьләргә чыгу бердә җиңел түгел, финанс хәлләргә барып бәрелә әлеге дә баягы сез менә шундый яшьләргә ярдәм колы сузучы, өмет уятучы кеше. Әйе, чыннан да менә кешенең өмете теләге бар икән, нигә аның башына сугырга? Җырлап карасын, халык үзе сайлар. Эшләп карасын, халык үзе сайлар. Бездә бит сайлау мөмкинлеге бар. Никадәр күбрәк сайлау мөмкинлеге бар, никадәр кешеләр күбрәк тәкъдим итәсең, ул вакытта инде сайлап алу да күбрәк булыр. Нәрсә өчен әйтәм, менә заманда әлбәттә инде Улпат җырчыларыбыз, Илһам Шакировлар, Әлфия Авзаловалар булсын, алар арасында да бик күп кенә сәләтле җырчылар булгандыр. Ләкин ничектер менә бүгенге көнгә безнең Илһам Шакиров белән Әлфия Авзалова алар инде примадонна һәм король безнең татар эстрадасына. Менә сайлау мөмкинлеге биргән очракта яшьләр арасында да инде киңрәк тамашачыга үзенә сайларга мөмкинлек булачак. Мин шундый фикердә. Үзенең талантын күрсәтә алачак. Интернет челтәрендә дә хәзер төрле фикерләр йөри инде, нәрсәгә бу җырчыга клип төшердегез, нәрсәгә аны тәкъдим итәсез, нәрсәгә. Ләкин без чыннан да әгәр дә аның теләге бар икән, нигә әлеге теләкне үстермәскә, шулай бит. Аны хыялы тормышка ашырмаска. Әйе, инде тамашачы үзе сайлый. Тыңларгамы, аны тыңламаскамы, караргамы әлеге артистның клибын, карамаска. Аның өчен пульт бар, бастым. Инде ярар. Менә шундый зур эшкә алынгансыз икән, димәк, әле бит зур эш башлар өчен бәя акча ягыннан да акча да булырга тиеш, финанс ягыдан каяндыр килергә тиеш. Бу проблемаларны ничек шишәсез? Әйе, бүгенге көндә инде әлбәттә инде безнең артта ярдәм кулы сузып, безнең тылны саклап торучы кешеләр бар, аларны әйтү эфирдан кирәк түгел дип саныйм. Ләкин финанс мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, әлеге вакытта ул инде Pixel Films компаниясының шәхси чыгымнары тулысынча китә. Моның өчен дә әйтәм бит, мин 2002 елдан бирле үзем бүгенге көнгә кадәр компания оешканга кадәр килеп җиткән шушы тупланган финанс мөмкинлекләре бүгенге көндә шушы зур Gong TV дигән спорт һәм музыка каналын үстерүгә дип тулысынча шунда китеп бара инде. Әлеге бу интернет челтәрендә генә бар, әлеге канал ВКонтакте челтәрендә Gong TV-ның официаль төркеме һәм gongtv.ru дигән сайтыбыз эшләп килә. Киләчәктә әлеге каналны кабельный телевидение итү теләгеме, андый теләк белән янасыздыр бит инде, әлбәттә. Әлбәттә, Резда, дөрес әйтәсез. Бүгенге көндә без лицензия алып, Роскомнадзорда тулысынча инде официаль мәгълүмат чарасы Gong TV электрон изданиясе дип рус телендә әйтелә инде. Һәм безнең территория вещания, ягъни кайда без эшли алабыз, ул инде әлбәттә Россия и зарубежные страны. Димәк, бу инде юкка гына алынмаган, безнең инде сез әйткәнчә шушы миллионлаган татарлар яшәй икән. Интернет бүген иң кулай чараларның берсе, спутниклар, кабельләр сузырга әлбәттә чыгымлы булырга мөмкин. Бүгенге көндә алар шуннан да карый ала. Статистика буенча караганда да безнең инде Аллаһка шөкер Казакстан, Америка, Германияларда инде кызыксына башладылар. Кабель телевидениесенә күчү буенча әлбәттә планнар бар. Бүгенге көндә без нәкъ менә тапшыруларны оештырганда да инде сыйфатлы итеп эшләргә тырышабыз. Кайбер каналларның үрнәгеннән карасаң, алар әлбәттә башта ачылдылар, аннан соң инде тапшырулар җыя башладылар, сыйфатсыз тапшыруларда җыя башлаучылар шактый булды. Без андый юлны сайламадык. Әлбәттә инде финанс ягыннан чыгымнары күбрәк булса да, әлбәттә иң башта сыйфатлы материал туплап, тамашачыларга тәкъдим итәргә, безгә уят булмаслык тапшырулар әзерләп, аны кабельгә чыгарга, 24 сәгать буе бит әле нәрсәдер күрсәтеп тә торырга кирәк. Менә шуңа күрә без бюрократик аппаратлар аша узганчы, нәкъ менә 1 ел ярым, 2 ел тирәсе вакыт уза әле бу каналның логотипын төркәү, аның тагын бюрократик кагазлары анда җитәрлек. Алла бирсә инде күз күрер. Без шуңа дип барабыз. Менә күптән түгел әле Манзара музыкаль премиясын оештырдыгыз. Мыслы шулай ук сезнең идея бит инде, шулай бит? Әйе, дөрес. Безнең инде проектлар күбәя бит инде. Ул җырчы, моңлы, тигесе, монысы. Манзараның менә әгәр дә жюри килеп исәпләп утыра икән, анда әлбәттә инде танылган артист җиңәчәк. Монда без шулай дип ясадык, бәхет чырагы җиңсен итеп, 50 мең сум күләмендә акча
клип төшергәме, анда менә безнең Рой Рамазанов дигән егетебез аны отты. Аллаһка шөкер, сез дә булдыгыз анда, без шуңа сөенәбез дә. Туйлар узып китте менә шул акчаларны шул җиңгән акчасын үзенең туй төшерүенә туктаймы? Туй төшерергә һәм менә аның әле тагын запасы калды, хәтта клип төшерергә. Туйын төшерергә фото-видео буенча тулысынча һәм клип төшерергә. Бәхет елмайды. Менә бу инде нәкъ менә җырчыларны тәкъдим итү һәм клипларны тәкъдим итү. Клиплар аша. Әлбәттә тәнкыйтьләр күп булды. Нәрсәгә сезгә чираттагы шушы тамаша, нәрсәгә соң аларны күрсәтергә эшләп карагыз. Эшләп карасагыз, бәлки аннарсын фикерләрегез үзгәрер. Эшләмичә генә теге гел каска киеп тә җөреп булмый. Шишкалар дигәндә рус әйтмешли эләгергә может. Но безнең характер көрәштә формалашкан, шуңа күрә безнең андый авырлыкларга бирешмәбез Алла бирсә. Шуннан да шулай, менә ул концертны күрдек, бик матур килеп чыкты. Анда әлбәттә үзе өчен җырлаган кешеләр дә күренә, профессионал җырлаган кешеләр дә күрә. Әгәр дә сайлап утырсаң, әлбәттә кемнәрнең җиңәсе икәнен билгеле инде. Ләкин шулай менә матур итеп үткәреп, шундый лотерея кебек итеп үткәрүе бик күңелле булды. Шуннан да әфәрин. Сезгә үзегезгә ошадымы менә стресс килә, менә шундый форматта оештырсаң, ничегрәк алга таба да нәкъ менә шушы лотерейный форматта оештырсаң дип. Бик кызык булды, нишләп? Менә әлеге дә баягы ул әшнәлеккә, дуслыкка терәлмичә һәрбер кешенең исеме лототронга тыгылды һәм бәхет эше буенча нәкъ менә Рай Рамазановка туры килде. Менә аның өйләнер вакыты килеп җиткән булган икән, менә Чөнки концертка эләгәсе артистлар инде алар димәк ниндидер юл үткәннәр, аларның иҗатлары бар дигән сүз бит. Димәк син концертка эләккәнсең икән, димәк син иҗатыңны беләләр, күрәләр. Димәк син лаеклы шушы лотереяда катнашырга дип уйлыйм. Калса бу бик әйбәт. Белмәгән артистлар да булды анда, күренмәгән артистлар да булды, ләкин менә шунда алар инде тамашачыга күренә, таныла башладылар. Һәм һәрбер миңа калса ул кичне чыгыш ясаган һәрбер артистның үз тамашачысы барлыкка килде, күпмедер дәрәҗәдә. Менә шу Манзара музыкаль премиясе сез канал өчен уңай яклары булгандыр дип уйлыйм инде. Ничектер тамашачылар күбәеп киттеме Гонг ТВ каналының? Гонг ТВ каналын аны беренче әлбәттә теге интернет булгач безнең бит халык традицион мәгълүмат чараларына күбрәк күнеккән гәзит, телевизор, алар шул 3 канал авылда тотса карап яталар. Яңалыкны эзләү турында безгә шушы җитә. Без халыкка гомумән безнең шундый теләк, алга таба аларны итерү, гел булган әйбердән теге риза буларга һәм алга таба үсәргә, теге бер-береңнең башына сугып аны артта калдырырга тырышу түгел, теге руслар әйтә бит, здоровый конкуренция булганда без ул эшкә алынабыз һәм без аны эшләргә тырышачакбыз. If you only knew the power of the dark side. Хәерле кич, җырмың сөюче кадерле дусларыбыз. Исәмсез хөрмәтле тамашачылар, мәрхәмәтле кунакларыбыз. Без сезнең барыгызда яңа музыка һәм спорт каналы Гонг ТВ ачылуы һәм шулай ук Манзара музыкаль премиясын тапшыру тамашасына һәм инде тантанасына күрергә бик шатбыз дуслар. Сәлам сезгә зур сәлам, сәламнәрнең улысы, шуның ватан әйтелгән ялкынлысы җырлысы. Барыр юллар узын кебек иде. Рәхмәт сезгә чын күңелдән. Бу зур ачыш безнең татар халкы өчен. Һәм чын мәгънәсендә татарлар яшәрбез Аллаһы бирсә бөтен дөнья халкы каршында, киләчәк өчен бөтен милләтләр каршында без җаваплы дип саныйм. Һәм чын мәгънәсендә сәнгатьнең монда шиксез кешенең йөрәгенә үтеп керә торган, кешенең күңелен корал белән түгел, хис белән, моң белән әсер итү мөмкинлеге була икән. Димәк, дөнья халкы безне ихтирам итәчәк. Рәхмәт сезгә. Улың киткән якка күзең текәр, торасыңмы капка төбендә. Алтын булып агар монда, көмеш булып
etmi, berni ümit etmi, yazmış bilen köpten kileşti. Ebitminin ko'ngilimda mahabbatning yozlari, hislarimdan toshib tura yorlari. Kredit ipoteka majburiyat ularga, ajablik kishi o'lmaydi qoya bizga ularga. Canım, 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 işit sözlerimni jırlar aşa yollayım sana, yalqansıman hislerimni, canım. Beş vakit namazga dashib Ozan eytile günde aşığız tıkılırga Gazab utungan eyde Uylandırıp, muğlandırıp, oppak kar kuyular. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Salqın jeller urab o'tdi meni, saqlagan g'aziz ediyim. G'ururlanam ham siqlanam sena, ing sabr ing to'zim ediyim. Ten bıyıklar Yedde sözlerini de Sinsiz dik yaman sobola Yalgızım kişilerini de Altınımsın, gümüşümsün, haylekerim şoyanım. Ömürlüğe yorum edip, seni güne soyladım. Senin bileni ışıraşular yazmış gülüve bulgan Nazga susagan yürekini bızga dürüve bulgan Biz tatarlar bir kişkina şunday bir adetimiz var indi. Nindidir bir yana festival, yana konkurs, yana proyekt barlıkka kilse biraz Qanıqasızlığını bizlere başlayız. Nerse keregini bizge tağan festival, nerse keregini tağan konkurs, başkaları da var bit deyip. Ama lakin tüpten uylaganda, mine bugünkü gün yana premiya barlıkka kile, yana telekanal tuwa, ol bizning medeniyetimiz üçün, sanatımız üçün zor bir açış, yana bir suluş, keng bir meydan bula alır idi. Başuluslar var elle, dünya kimge torrele Mal mülketi muldan bulsa yaşav kişi var elle Başuluslar var elle, dünya kimge torrele Mal mülketi muldan bulsa yaşav kişi var elle Sen mina, min sina kaderle Matur jaritik gömerne Bugün bizde matur beyrem, bugün bizde tazalı duy Oldu bir yanalar, utlarda her köşede sikri uy Anlamaslık hisler kişirdim min Gözlerine senin qarauğa Zəngər gözlər sihirlədi məni Alıb getdi tılsım elinə Uzatqanıda sızdım kollarına İsəni yerib sağ qaytıb alamıdı Kim uylağan şoşı Sağılaşu Sыңғы сау болашу боларды Biz barımızda 90-cı yıllarda Hint filmlerini qorab üstük şulay beyt. Hatırlaysınız mı? Mithun Chakraborty'ga
пуля тигәч тә башта ярты сәгать бии, аннан соң 40 минут җырлый. Фильмның башында аталар, ахырында үлә. Малай җылап карап утыра идек, шулай бит. Караганым бар һәм тамашачылар белән бергә тагын бер кат карарга тәкъдим итәм. Кадерле дуслар, каршы алыгыз Сәйдәш һәм Рәшидә Хәсәнҗановлар. Килеп китим яннарыңа, мин яздай кабатланып, сайрарманы күңеле бакчаңда, былбылдай канатланып. Килеп китим яннарыңа, мин яздай кабатланып, сайрарманы күңеле бакчаңда, былбылдай канатланып. Terezemden qarım ürülüp, yangar yavanı dahileri, yangar tügel bizning suyul, yalı yalı zarın söylüyor. Yarat beni, yarat sen şınlap yarat. Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat. Yarat beni, yarat sen şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Dolu jile tesli yürek süygen, kıyalını nige yarattı. Hallerimni aytmasam da o'zi da bilib tura. Adiden yashirib kina vaqshalar berib qo'ya. Vaqshalar berib qo'ya. Bulay bo'lsa Xudoy bersa yu almabız qayada. Menim uchun o'lib tura, rahmat yolsin babayga. Bulay bo'lsa Xudoy bersa yu almabız qayada. Menim uchun o'lib tura, rahmat yolsin babayga. Хотелось бы сегодня напомнить то, что у нас происходит розыгрыш на ваших глазах 50 тысяч рублей. В конце мероприятия мы разыграем его и перейдем к вручению. Ага. Раян Садриев. Безнең барабан Тула. тула. Серле сандык тула. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Каршыгызда яулыгымда менә бит басып торам. Яулыклы токмакларымны барыгызга да сузам. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Sağınam seni, jillerde olsan şarı bular gününe. Nasıl aşık yüreğime. Sağınam seni, nişik günah yürek baytarım seni. Xudayım jengellek bir sensine. Sağlığını bilem, Lekin indi yollar yabılgan. Barlığın bugün şanlarıma sağış kutlu bulup yağılgan. Rahmat sina, bula gittin suyumina, bula gittin mina köyüm. Nasip yarım, balalarım, ömrümün emalışı, şunu buladır
Nazlı taң җилләр Син яшәгән якка исәләр Аллар белән бергә очар идем Аллар белән бергә очар идем Ул күптәннән көтә дисәләр Ул өзелеп көтә дисәләр Аллар белән бергә очар идем Аллар белән бергә очар идем Ул күптәннән көтә дисәләр Ул сагынган көтә дисәләр Ул сагынган көтә дисәләр Ул сагынган көтә дисәләр Ул сагынган көтә дисәләр Рәхмәт Филус Кахиров. Афарин. Әйләнә. Тезләр калтырый. Алар барысы да кызыл төстә. Димәк, Аллага тапшырып, Айдагыз, ачабыз. Айдар итмә алайса сизәләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ап! Кем ул бәхетле кеше? Әйдәгез, Ачыгыз. рәхим итеп ачыгыз конвертны. Раил Рамазанов. Раил Рамазанов! 50 меңлек сертификат җиңүчесе. Котлыйбыз сине, Раил. Әлбәттә, шушы 50 меңгә син үзеңнең җырыңның 30 секундына клип төшерә аласың. Менә бит бәхет эше бит ул кадерле дуслар. Чыннан да бәхет. Русча әйткәндә везунчик. Һәр барчабызга да уңышлар насыйп итсен Ходай. Һәм яңадан манзарада очрашканчыга кадәр сау булыгыз, кадерле дуслар. Рәхмәт сезгә. Ура! Biz здоровый конкуренция яклы. Шуңа күрә сыйфат белән һәм үзебезнең сәләт белән эшләргә тырышачакбыз инде. Конкуренциядан, көрәштән курыкмыйсыз инде. Чыныккан кеше. Спорт Икенче класстан көрәшеп үскәч, әлбәттә инде үзенең нәтиҗәләрен бирде. Бу иң беренче шартта миңа калса теге физик көч түгел, рухи яктан көчле булырга кирәк. Көрәштә шулай, рухи яктан сәламәт булырга кирәк. Анда физик кенә көч бар. Әлбәттә, менә үземнең дә тәҗрибә булган булды. Көрәшкә чыкканда әзерлексез килгән чаклар булды. Ләкин вакытында безнең монда әле яңадан без киләсе студияда очрашырбыз белән яңа төзелеш эшләре бара. Шуңа күрә Тормышларыбыз аптырамагыз, безнең күрше бүлмәдә яңа студия төзелеп ята. Менә Айдар һаман туктамый, һаман яңалыкка омтыла. Һаман яңа эшләр өстендә эшләүне дәвам итә. Шуңа күрә киләсе тапшыруларда инде без яңартылган студияда очрашырбыз. Аптырамагыз, бу тавышлар, бу эш процессы гына. Тагын бер сорау бирәсем килә. Күп кенә менә хәзер тамашачылар халык гомумән политика белән кызыксына, яңалыклар белән инде авариялар менә нәрсәләр, яңалыклар инде. Сез дә шундый әйбер ачасыгыз килмиме, шундый тапшыру? Теге Новости 24 часа кебек каналлар бар бит шундый. Сез канал истисез килмиме? Син әйтмәкче буласың инде ДТПлар, фәләннәр, төгәннәр шундый. Гомумән. Әлбәттә безнең Новости дигән бүлегебез бар. Аналитик жанрларны кертү өстендә, ләкин бүгенге көндә артык мәгълүмат күп миңа калса безнең канал гына түгел. Башка каналларда да, Инстаграмда да анда үтергәннәр, монда үтергәннәр, тегендә сугыш бара. Бу бит халыкны психологик яктан какшата. Мин аны нәрсәсеннән әйтеп карап әйтәм, мәсәлән, әгәр дә берәр депутатны чакырсагыз үзегезгә әңгәмәгә, ул яктан сезнең финанс якларыгыз да яхшырып киткән кебек тоела. Әлбәттә, финанс ягына өметләребез бар инде, ләкин бүгенге көндә мин үзем характер буенча кешедән сорарга күнекмәгән. Үзләре бирәбез, чын күңелдән бирәбез, әйдә эшлибез дип
әйтәләр икән, мин риза. Әгәр дә инде теге сыранып, акча алырлык, финанс мөмкинлекләре булдырырлык халәтебез булса да, һәм аның өчен элемтәләребез булса да, сораган юк беркайчан да, Аллага шөкер. Бүгенге көндә безнең ныклы командабыз бар. Ул әлбәттә инде Pixel Films компаниясының да җитәкчелеге, Gong TV командасының җитәкчелеге Рамил Макаримов, минем беренче заместителем, аның ярдәме белән шактый гына әйберләр эшләнә. Гөлшат Мингазизова бүгенге көндә Gong TV каналының җитәкчесе, редакторы Ринас Васиков видео өлкәсендә эшләрне алып бара. Бүгенге көндә шушы ныклы команда белән Алла бирсә инде барырбыз. Әле тагын Данияр дигән егетебез бар, Валиев, ул шуй монтаж өлкәсендә үзенең эшләрен алып бара. Иң мөһиме команда булу. Монда узган тапшыруларның берсендә Рамил Хайретдинов әйтеп киткән, 100 сумың булганчы 100 дустың булсын, бу 100 дустың булганчы 100 эшли торган кешең булсын. Фикерләшең. Әлбәттә, Генрих Форд та әйткән, сез минем заводларымны ябып бетерегез, сез минем бөтен байлыгымны алыгыз, минем командамны калдырсагыз, біз яңадан шундый Форд компаниясе төзәчәкбез дип. Менә шул. Синең бу бөтен фикерләреңне, шушы эшләреңне гаиләң 100% хуплыймы? Әлбәттә, хатын-кызның рухи ярдәме ул бик мөһим ярат өчен. Шулай. Тоғлар әйләндерергә була. Иң мөһиме сиңа ышансалар. Бүгенге көндә мин барам икән бу елдан, алар минем белән барырга риза икән, мин барам алга таба. Гаилә өчен әлбәттә барсын да эшләргә тырышасың һәм эшләячәкмен дә. Ләкин бүгенге көндә менә шушы халәт, менә бар бит кешеләр, кайсылар зарплатага кадәр эшли торган. Алла зарплатаны ул кайтарып бирә. Ә минем зарплатага караганда мин монда чыгарган акчаларны Аллага шөкер, аны өйгә кайтып бирсәм, теге рух тынычланмай, мин барыбер аны эшләячәкмен. Киртәләрне җимереп, алга табан. Җимергә тырышабыз Алла бирсә. Ә менә шул вакытта инде ярдәм итәргә син кырда тормыш иптәшеңдә булса, әнә декабрист хатын-кызлары декабристлар янына киткәннәр. Киртә башын кисеп куйган булсалар, тагын да җиңелрәк бәреп чыгарга була. Декабрист дидең, син үзең декабрист кебегрәк итеп хистәсең инде татар эстрадасында, татар дөньясында. Декабрист дигәндәй, бүгенге көндә мин үз сүземне әйтергә курыкмыйм. Үз сүземне әйтәм икән, мин аның өчен тулысынча җавап бирәм дигән сүз. Себергә затырлар дип тә курыкмыйсыз. Бүгенге көндә без эшлибез һәм дөрестлек җиңәчәгенә мин ышанам, шуңа күрә ялган сүзләрдән дә, кеше турында кеше сөйләүдән дә менә әйтәм, кеше килеп сөйли икән миңа, бу кеше мондый, бу кеше мондый. Мин әйтәм, минем ул кеше турында үземнең фикерем бар һәм синең генә сүзләр бу фикерне үзгәртә алмый. Менә шулай. Шушы зур эшегездә уңышлар, чыната миңа калса татар мәдәниятен үстерүгә сез зур өлеш кертәсез. Һәм алда киртәләр күп булмасын иде, әз булсын иде. Шуннан да менә уңай фикерләр, уңышлар теләп торучылар артсын һәм Ходай ярдәменнән ташламасын сезне. Рәхмәт сезгә бик зур. Инде шуннан да ниндидер киртәләргә очрамасаң ки, алга барга хыяллар сүнгән кебек, стимул булмый кебек. Шуннан да киртәләр булырга тиештер ул, әзрәк булса да. Ләкин җиңеп чыгарлык көч бирсен иде Ходай, менә шушы киртәләрне җиңәрлек көч кирәк. Кадерле дуслар, сезгә дә исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, без сезнең белән сау булашабыз. Бүгенге уникаль тапшыру ахырына якынлашты. Сау булыгыз.